Дәртле җырлар, күмәк биюләр, милли уеннар Башкалада май чабу бәйрәмен шулай зурлап билгеләп үтәләр. Башкала халкы килгән кунаклар Акбарс арена каршындагы мәйданда меңләгән кеше язны каршылый. Озакка сузылган карлы буранлы кыштан соң бу бәйрәм аеруча сагындырган диләр. Сайлаудан соң күпләр гаиләләре белән бергә бәйрәм тамашасын күзәтә. Салкын кышлардан соң сагындырып, менә яз килде, яз бәйрәмен каршы алабыз. Бик күңелле бәйрәм. Башта сайлауга барып килдек, хәзер менә монда бәйрәмгә килдек, коймак ашадык. Оныклар белән килдек, төрле уеннарда уйнадылар, призлар оттылар. Бик ошады, тәйкмәкләр ашадык, коймаклар ашадык. Күңелләре бик булды инде. Бәйрәмгә Татарстанның Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин хатыны белән килде. Бәйрәм кунаклары белән бергәләп утын да кисте, төрле ярышларны да карады. Халык белән аралашып, фикерләрне уртаклашып, менә шушындый олы бәйрәм, Масленица дигән бәйрәмгә бүген бик күп милләтле республика халкы җыелган. Бәйрәмнең иң көтеп алынган һәм иң тәмле өлеше ул әлбәттә коймак һәм беленнәр белән сыйлану. Монда аларны ничек кенә әзерләмиләр, бәйрәм коймагы аеруча тәмле була дип кешеләр. Аның өчен ниндидер махсус рецепт та кирәк түгел. Иң мөһиме күңел җылысын салу. Коймак ашадык, бәйрәм әйбәт, кояш чыкты. Масленица белән яз килде, бездә кәеф әйбәт. Блинчики, они как солнышки. Блиннер алар кояшны хәтерләтә, камырын ясавы да бик җиңел, иң мөһиме юка итеп пешерергә. Без халыкны сыйлау өчен 1000-нән артык менә шундый зур коймак әзерләдек. Май чабу бәйрәме кышның китүен, язга юл бирүен аңлата. Шуңа күрә аны гадәттәгечә киң колач белән каршыладылар. Инзилә Хөсәенова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.